Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Muhterem Müslüman kardeşler. Allah Teala'nın selamı, rahmeti, bereketleri olsun her başımıza. Selamun aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuh. Allah Teala günahlarımızı keçirip gıybetlerimizni kabul kılsın. Hem Allah Teala'nın zorlagan her bir sözlerimiz, hamd senelerimiz Allah Teala'ya erişip etken her bir salavat şerifelerimiz Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'in ruh şeriflerine erişirge nasip olsun. Allah Teala muhterem kardeşler, yüreklerimizni, huylarımızı, tenlerimizni çiz tartıp, iman bilen bayıtıp, Allah Teala'ya itaat hem hizmet bilen tutara kursun. Muhterem kardeşler, bugün silah bitesi sözlerimiz bulur inşallah tekabberlik turunda. Tekabberlik turunda kabat kaytıp, muhterem kardeşler biz silibіз. Hem bir kende radyoda da şunun turunda silap gitkeş. Endi cuma kende de bana kabatlap tağın bir kat silap gitsen naşar bulmaz idi degen uy keldi. Ne için degende muhterem kardeşler, kayber avrulardan, kayber günahlardan kişi kıtıla ala мәңгелекке. Mesela arak içüden. Şolay kişi taşlıyken gımerlikке taşlarga mümkün. Kireylenip kaytmaska. Demek tartudan zina kılığa hem başkaga. Lakin tekabberlik ol şunday нәрсе, ol bu ишектен куып чыгарсаң терезеден кире. Терезеден куып чыгарсаң мұржадан кире. Ягъни ул һәр вакыт сине бөтен яктан сагалап тора. Бу tekabberlik дигән әйбер, tekabberlik дигән гөнаһ. Шуңа күрә tekabberlikтән беркем дә кытыла алмый. Бай да, фәкыйрь дә. Ягъни ул ниндидер бер катлам кешеләренә генә хас гөнаһ түгел. Моннан кытыла алмый кичкенә дә, зур да, ир дә, хатын кыз да, бала да беркем дә кытыла алмый олы кеше дә. Авыру да, сауыккан кеше дә, тирле кеше дә, тирелгән кеше дә. Беркем дә кытыла алмый бу tekabberlik дигән шулай бит гөнаһтан. Һәр бер кешегә хас әйбер. Чөнки бу җан авыруы, тән авыруы түгел. Җан авыруы, muhterem kardeşler, ул инде бөтен кешегә дә эләгергә мөмкин. Менә шуңа күрә шулның турында бүген сөйләшеп китик әле. Tekabberlik нәрсә соң ул? Tekabberlik ул үзеңне башкалардан өстен дип уйлау. Аның теге иң гади аңлатмасы. Ә инде горурлык дигән төшенчә бар. Гәрчә горурлык ул гарәп телендә шул ук tekabberlik мәгънәсенә ия булса да, татарча бераз икенчерәк мәгънә. Горурлык дигән сүз үзеңне башкалардан ким дип уйламау. Айырмасы сизелеп тора, шулай бит айырмасы бар. Tekabberlik үзеңне башкалардан өстен дип уйлау, ә горурлык үзеңне башкалардан ким дип уйламау. Горурлык безгә үзебезне кимсетмәскә ярдәм итә. Кимсеттермәскә ярдәм итә. Ягъни сиңа бер нәрсә әйтсәләр, син үзеңне яклыйсың. Динең өчен горурлык, ватаның өчен горурлык шулай бит. Менә бу горурлык дигән төшенчә һәрбер кешенең күңелендә ул булырга тиеш. Үзеңнең урыныңны күрсәтә белер өчен, шулай бит үзеңне саклап кала алу өчен. Әмма кай вакытта ул tekabberlikкә әйләнә. Tekabberlikкә качан әйләнә? Син теге кешене мыскыл итеп саклана башлагач. Теге кешене түбәнсетеп үзеңне саклый яклый башлагач. Менә бу вакытта инде ул tekabberlikкә әйләнә. Шуңа күрә моның аермасын сизеп торырга кирәк, аермасын аңларга кирәк. Tekabberlikнең инде зур гөнаһ икәнен аңлар өчен Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең бер хадисен генә искә төшерү җитә. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтә: "Мен кана фи калбихи мithqalu dharratin min al-kibr la yadkhulu al-janna." Кемнең күңелендә бер тамчы гына tekabberlik булса да, ул җәннәткә кермәс ди. Бер тамчы гына. Mithqalu dharra бу zarra дигән төшенчә ул кичкенәнең дә кичкенәсе бер атом дигән сүз инде ул. Бик кичкенә, бик түбән әйбер дигән сүз ул. Һәм моннан шуның да кичкенәсе, аннан да кичкенә. Бөтенләй күзгә күренми торган tekabberlikнең әсәре генә булса да, бу кеше җәннәткә керми ди Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләм. Менә ни дәрәҗәдә хәтәр әйбер ул. Мөхтәрәм кардәшләр, белгәнебезчә tekabberlik харап итте шайтанны шулай бит. Шайтанны харап итте. Менә без шайтанны кафир дибез. Безнең төшенчәдә кафир ул Аллага ышанмаган кеше. Шулай бит. Безнең төшенчәдә кафир ул Аллага ышанмаган кеше яки мөшрик. Алла белән бергә башка тагын нәрсәгәдер табынган зат. Әмма шайтанны классик рәвештә кафир дип әйтеп буламы? Ул бит Алла белән сөйләшкән зат. Хәтта Аллага каршы килә ул, Алла белән сөйләшә ул.
Ул әйтә: "И Аллаһым", ди. Алла ди ул аны таный шулай бит. "И Алла", ди. "Син мине ди уттан яраттың, аны ди балчыктан яраттың", ди. Хәтта ул аны Халик, яратучы буларак таный. Мәсәлән, классик кафир ул әйтә, атеизмда бар әйбер үзеннән үзе барлыкка килгән ди. Шайтан әйтә: "Юк", ди. Алла барлыкка китергән бөтен әйберне, ди. Шулай булгач, моны ничек итеп без кафирлекнең классик рәвештә аны куллана алабыз? Әмма Аллаһ Тәгалә аны кафир ди. Нинди мәгънәдә? Әбә вастакбара ва кана минал кафирин. Ул баш тартты, баш июдән тәкәббер булды, ди. Һәм кафир булды, ди, шуңа күрә. Тәкәбберләнде һәм шуңа күрә кафир булды, ди. Тәкәбберлеге аркасында. Аның тәкәбберлеге нинди? Аның тәкәбберлеге, мөхтәрәм кардәшләр, үзен башка затлардан өстен кую. Хәтта Аллага тиң дип санау үзен. Менә бу тәкәбберлек, аның тәкәбберлеге. Менә шуның белән ул кафир булды. Чөнки Адам алейһиссаламга баш ияргә кушкач, ул имәде, нишләп? Ул әйтә: "Мин яхшырак", ди. Мин яхшырак ди аңа караганда. Үзен башкалардан өстен куйды, шулай бит, тәкәбберлекнең бер мисалы. Инде Аллаһы Тәгаләнең әмеренә каршы чыкты. Шикләнде, димәк, Аллаһы Тәгалә, ди, белмичә сөйли, ди. Мин белеп сөйлим, ди. Ягъни үзенең фикерен Аллаһы Тәгаләнең фикереннән өстен куйды. Менә аның кафирлеге нәрсәдә? Ул аны Алла буларак таный, ләкин хөкемдар буларак аңа буйсынырга кирәк дип санамый. Аңа буйсынырга кирәк дип санамый. Бу безнең кешеләргә дә хас әйбер бу. Мәсәлән, Аллага ышанасыңмы? Ышанам. Нишләп намаз укымыйсың? Кирәк дип санамыйм. Син Алладан акыллырак, димәк. Шулай бит. Ураза нишләп тотмыйсың? Ул ураза, ул кирәк дип санамыйм мин аны. Алладан акыллырак, димәк син. Димәк, син Алладан акыллырак булып чыгасың. Мин бер кеше белән бәхәсләшкәндә шулай дип әйттем дә. Әйтәм, менә Аллаһ Тәгалә кушкан әйберләр бар. Син аларны үтәмисең, танымыйсың икән, димәк син үзеңне Алладан акыллырак дип уйлыйсың. 5 вакыт намаз Аллаһ Тәгалә әйткән икән, димәк ул артта калган, белми, тегесе монсы мин яхшырак беләм. Менә бу шайтанның кафирлеге. Шайтанның кафирлеге мин үзем беләм ди. Үземчә мин эшләрмен, һәм нәрсә дөрес дип санасам, шуны эшлим ди. Бу тәкәбберлектән килә торган фикерләр, уйлар, һәм менә шушы фикер, уй, мөхтәрәм кардәшләр, кешене кафир итәргә мөмкин һәм тамукка кертә. Шуңа күрә бер генә тамчы тәкәбберлек булса да кеше күңелендә, ул ди, мөхтәрәм кардәшләр, җәннәткә керми ди. Җәннәткә керми. Дин кешенең күңелен, җанын тәрбияләргә дип килгән әйбер. Аллаһ Тәгалә безнең күңелләребезне, йөрәкләребезне, җаннарыбызны тәрбияли. Һәм беренче чиратта тәкәбберлектән тәрбияли. Әгәр шушы тәкәбберлегебезне җиңгә алмасак, бетермәсәк, димәк без, мөхтәрәм кардәшләр, динебезне дә аңлый алмыйбыз. Тәкәбберлек ул иң беренче рухи, психологик авыру. Мәсәлән, була гынах тән белән бәйле. Әйтик, шул ук зина кылу. Ул ләззәт, рәхәт бирә торган гынах. Ул синең тәнең белән бәйле ул. Шуңа күрә дә зина кылыр өчен эшләргә кирәк, ниндидер фигыль. Эш эшләргә кирәк. Әгәр син хатын кыз белән йокламасаң, син зина кылган булып саналмыйсың. Мәсәлән, күзеңне йомдың, анда күз алдына китереп утырасың. Танцы живота, тегеләй булай, фантазияларың, ул зина түгел ул. Теге ул алай уйларга ярый дигән әйбер түгел инде, шулай бит. Ләкин бу зина түгел. Моның өчен сине җәзаламыйлар. Зина булсын өчен сиңа кылырга кирәк моны ниндидер җан иясе белән, шулай бит. Әмма тәкәбберлек җан авыруы. Моңа тән кирәкми. Бу кешенең хисләре белән бәйле. Аның кичерешләре белән бәйле. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә тәкәбберлек өчен җәзаны тәнгә генә түгел, җанга да бирә. Җанга да бирә. Менә нәрсә дип Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә. ثلاثة لا يكلمهم الله يوم القيامة ولا ينظر إليهم ولهم عذاب أليم. Өч төрле кеше белән Аллаһ Тәгалә кыямәт көндә сөйләшми, аларга борылып та карамый,
һәм аларга каты җәза бирә. Менә карагыз әле, Аллаһ Тәгалә әйткән 3 төрле җәзаны. 3 төрле кешегә шуша 3 төрле җәза бирелә. Этаплы рәвештә. Нишләп Аллаһ Тәгалә әйтми, кыямәт көнне шушы 3 төрле кешене Аллаһ Тәгалә Табукка кертә. Гомумән алганда, җәза турында сөйләгәндә, Тамухны гына әйтсәң җитеп тора шулай бит. Мәсәлән, кеше килә, зина кылган өчен нәрсә була? Тамух. Намаз укымаган өчен тамух. Тәкәбберлек тамух. Тамух просто ләшеп кенә утырасың тамухны, шулай бит. Ләкин хәдисләрдә һәм аятләрдә Аллаһ Тәгалә җәза һәм тамух сүзен тагын байыта башка җәзалар белән. Башка җәза белән. Менә монда 2 тагын психологик җәза бар. Аллаһ Тәгалә синең белән сөйләшми һәм сиңа карамый. Бу психологик җәза. Бер караганда, сөйләшми. Карамый шулай бит. Бер караганда. Әмма бу Аллаһ Тәгалә. Ул синең белән сөйләшмәсә, сиңа карамаса, демәк сине тамухка кертәләр. Автомат рәвештә. Аллаһның рәхмәте сиңа төшми. Сине теге мине оныттылар дигән сүз түгел ул. Аллаһның рәхмәте сиңа булмый дигән сүз. Нишләп сөйләшми булар белән, нишләп аларга карамый? Бу психологик җәза. Чөнки, мәсәлән, һәрбер нәрсәдә клин вышибает диләр бит әле. Менә монда да тәкәбберлекне, шулай ук җәзасы тәкәбберлек. Тәкәбберлекнең җәзасы тәкәбберлек. Тәкәббер кеше белән ул үзе ничек кыланган булса, аны шулай эшлиләр. Тәкәббер кеше нишли? Кешеләр белән сөйләшми шулай бит. Барны күтәреп йөри. Үзен әллә кемгә саный. Борылып та карамый. Ягъни кешегә санамый башкаларны. Һәм Аллаһ Тәгалә дә аны кешегә санамый. Шуның белән үк аңа җавап бирә. Психологик. Бу кемнәр? Бу 3 кеше, беренчесе шейх Зани. Зина кылучы улы кеше. Зина кылучы улы кеше. Улы кеше кем инде ул? 40-тан аткан кеше. 40-ның өстендә зина кылып йөри икән, бу зина кылучы улы кеше була. Яшь кеше зина кылырга мөмкин, улы кеше зина кылырга мөмкин, аларның гөнаһлары аерыла. Яшь кешене Аллаһ Тәгалә гафу итәргә мөмкин, чөнки хисләргә бирелеп китә. 40 яшьтән соң син хисләргә бирелмисең, син уже планлаштырасың, син үзеңне кулда тота аласың, әмма тотасың килми. Шуңа күрә дә улы кеше зина кылып йөрсә, 40-50 яшьтә мин беләм 70 яшьтә зина кылган кешеләрне. 70 яшьтә зина кылган кешеләрне. Хәтта хатын-кызларны. 70 яшьтә. Мен ничек аңлатырга менә бу әйберне? Аңлатып булмый моны шулай бит. Бер караганда безнең монда теге улы кеше булмаган 70 яшьтә нинди зина нәрсә кирәк инде ул яме? Монда теге бәйләп утырасың, сиңа зина кирәкме инде? Менә 70-кә җиткәч, шулай бит. Бик яшь икән әле дип уйлыйсың үзеңне. Шуңа күрә дә улы яшькә җиткәннән соң зина кылган кешене Аллаһ Тәгалә шуны җәзага тарта. Ва маликун кәззаб. Ялганчы түрә. Ялганчы түрә, мөхтәрәм кардәшләр, бу бик хәтәр кеше. Чөнки түрәгә халык гел ышана. Түрәгә халык гел ышана. Һәм шулай итеп ышана. Мәсәлән, безгә хәзер бер нәрсә кирәк. Мәсәлән, автобус кирәк. Без барабыз АТПга, я булмаса районның главасына барабыз да сорыйбыз, безгә автобус кирәк дибез. Безгә түрә нәрсә ди? Акыллы түрә. Җегетләр, борчылмагыз, бар да була, көтеп торыгыз. Бер ай эчендә автобус йөри башлаячак. Без кайтып китәбез, шулай бит инде. Всё, нормально. Бардык, безгә түрә әйтте, кайтып. Бер ай булды, автобус юк. Инде хатаган түрәгә барабыз. Түрә әйтә, җибәрмәделәрме ни? Ах, заразалар, хәзер шалтыратыйм әле. Сез нәрсә анда? Без тагын тынычланып кайтып китәбез. Бер ай эчендә була. Бер ай эчендә була, шулай. Менә түрә булып эшләргә өйрәтәм мин сезне. Шулай бит. Монда тагын киләсең 2 айдан соң. Автобус юк дисең. Ничек инде юк? Уволюга бөтенесен, куамыяларны дип бөтенесен шулай бит чәчә суга. Ялганчы түрә, мөхтәрәм кардәшләр. Кешенең бит халыкның гомере бара. 3 ай, 1 ел, ярты ел вакыт узып китә шулай бит. Вакыты бара бит кеше халыкның. Халык аңа ышана. Шуның белән түрәнең срогы үтеп китә, ул байыган, гомерлеген җыган, аны икенче кеше килеп алыштыра шулай бит. Менә шулай итеп гомере бара. Менә мондый түрәләр, алар мөхтәрәм кардәшләр, Аллаһ Тәгалә аларны бик каты җәзалый. Чөнки алар халыкның гомерен урлыйлар, аларга нормаль рәвештә яшәргә ирек бирмиләр. Һәм 3нче төрле кеше ул инде менә шушы
тәкәббер. Ләкин тәкәббер кем? Нинди тәкәббер? Тәкәббернең төрлесе була. Бу фәкыйрь тәкәббер. Бай тәкәббер түгел, фәкыйрь тәкәббер. Менә бай тәкәббердән яхшы начаррагы бар икән тагын. Фәкыйрь тәкәббер. Без инде ул. Үзебез хәерче, үзебез тәкәббер. Теге байлар тәкәббер аңлашыла инде, акчасы бар, ние бар, власть бар дигәндәй, аның хит сәбәбе бар, шулай бит инде. Безнең сәбәп тә юк тәкәбберләнергә, но без тәкәббер. Без тәкәббер. Менә шуңа күрә дә мөхтәрәм кардәшләр, бу инде шуны монда тагын бер фәкыйрь дигән сүз кулланыла кайбер хәдистә кулланыла гаилун. Бу тәкәббер. Гаил ул гаиләсен ашатучы кеше. Ягъни эшли, хезмәт итә, гаиләсенә акча алып кайта һәм тәкәббер. Бу нинди тәкәббер? Бу гаиләсен ашатам дип тәкәбберләнә. Тагын шундый аңлатмасы бар. Хатынына кычкыра, син нәрсә ди, мин сезне ашатам, эчертәм, син беркем түгел ди, шулай бит. Балаларына кычкыра, мин сезне ашатам, эчертәм ди. Ягъни менә алар алдында үзен шулай тәкәббер тотучы һәм шул сәбәпле әлбәттә инде кешеләр алдында да үзен тәкәббер тотучы. Менә мондай тәкәббер мөхтәрәм кардәшләр, Аллаһ Тәгалә алар белән сөйләшми дә, аларга борылып карамый да, психологик җәзасы һәм аларны тәмугка кертәләр. Монысы инде җәзасы тәннәренә шулай бит. Факих радиллаһу анһудан килгән хәдистә шулай ук әйтелә, кыямәт көнендә ди, тәкәбберләр бик тә кимсетелгән кеше хәлендә булырлар. Кайбер хәдисләрдә килә, тәкәббер кеше кичкенә булып чыгар кабердән ди. Кичкенә булып чыга, аны беркем күрми. Бу дөньяда тәкәббер кеше гел аны күргәнне таләп итә шулай бит. Ул ярата үзен мактаганны, аны күргәнне. Кыямәт көнендә кичкенә аны беркем күрми. Шундый җәза, психологик җәза шулай ук. Бу кешеләр ди һәр вакыт кимсетелгән булалар ди. Кая гына барсалар да бөтен җирдән аларны кимсетерләр. Мәсәлән, берәрне чираттыра икән, куып чыгаралар, бар тегендә басты чиратның теге башына ди. Бу дөньяда бит алар ярата. Теге әйтәм бит берсендә мәчеттә утырам, әле эшли башлаган вакыт, ахыранында утырам аста инде. Нидә дага кылып утырам аста. Бер кеше килеп керде, аяк кием салып тормады. Күреп торам, инде чиновник ахырсы инде теге. Паластан бастыра теге хәзрәт янына кирип бара инде. Әйтәм, туктагыз, тукта, монда мәчеттә аяк кием салалар ди, миңа борылдыра, мне можно ди. Кирип китте. Шулай. Менә бу теге тәкәбберлекнең бер мисалы дип әйтик. Тәкәбберләр алар бу дөньяда аларга ярый бөтен әйберде. Врачка килсәләр, ишекне генә тибеп кенә ачалар, шулай бит, чират дигән нәрсә юк аларда. Гел алдан алар баралар. Кыямәт көнендә аларны гел тертәләр, этәләр. Бар кит моннан, син беркем түгел. Сөйләшмиләр, карамыйлар аларга, шулай бит психологик аларга шундый бер кимсетү була. Алар тәмух алдына аларны тизеп бастыралар ди. Һәм алар тәмухтан чыккан сасы үлекле суларны эчәләр ди, бу кешеләр. Шушы тәкәббер кешеләр. Менә аларга мөхтәрәм кардәшләр, шулай бит кыямәт көндәге шулай ук бер җәза. Шулай ук Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә, миңа ди өч төрле кешене күрсәттеләр ди. Өч төрле кеше җәннәткә керә дип әйттеләр ди, һәм күрсәттеләр өч төрле кеше Табукка керә дип әйттеләр ди. Җәннәткә керүче кешеләр шаһид беренчесе. Шаһидлар үлеме белән үлгән кеше җәннәткә керә. Икенчесе кыл кеше. Абдун мамлук. Кыл кеше, ләкин кыл булса да, ул Аллаһ Тәгаләгә гыйбадәт кыла. Кыл булса да Аллаһ Тәгаләгә гыйбадәт кыла. Ягъни бу дөньяда аның ул түбәнсетелгән хәлдә, ләкин алай да ул гыйбадәт кыла. Менә хәзерге заманда кыл юк, ләкин хәзерге заманда бар фәкыйрләр, авыр хәлдә яшәүчеләр. Менә кай вакытта бу кешеләр гыйбадәт кылмыйлар. Ни өчен? Аллаһ Тәгаләгә үпкәләгән алар. Ягъни без авыр яшибез, мин инвалид, мин авырыйм, акчам юк, тегесе монсы дип гыйбадәт кылмыйлар. Кыл кеше кыл булса да, шушы авырлык кичерсә дә, Аллаһ Тәгаләгә барбер гыйбадәт кыла. Ягъни Аллаһ Тәгалә биргән тәкъдиргә риза. Аның гамәле шулай үтә, һәм ул җәннәткә керә. Ислам дине безгә синең гомерең материаль яктан яхшыра дигән гарантия бирми. Кеше мәсәлән, кай вакытта авыру булырга мөмкин, намазга баскач ул терелә дигән сүз түгел ул, бәлки гомер буе авырыр. Әмма аның авыруы савапка әйләнә.
Кеше бәлки гомер буе кыл булыр, мөселман булып, әмма аның кыллыгы савапка әйләнә. Теге дөньяда ул аның турында искә дә төшерми янасың, әле Аллаһ Тәгаләгә рәхмәт әйтәчәк. Менә шуңа күрә бу дөньяда авыр хәлдә булсаң син, әмма шунда да гыйбадәтеңне онытмасаң, син җәннәтле буласың, гарантия ди Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям. Һәм өченче төрле кеше ди, ул да булса зәгыйф, фәкыйрь кеше. Фәкыйрь, акчасы юк, зәгыйф, мискин, кыерсытылган. Әгәр дә әлбәттә гыйбадәттә булып яши икән, ул кеше инде гарантия җәннәттә. Ләкин шул ук вакытта тәмугка керүче өч төрле кеше бар. Беренчесе аның тиран, түрә. Правитель, самодур, тиран. Буйсындырып кына яшәргә ярата шулай бит. Кычкыра, акыра, гаделсезлек белән идарә итә. Бу кеше тәмугта гарантия ди. Икенче төрле кеше, акчасы булган кеше, бай кеше, әмма закат түләми. Гарантия тәмуг ди бу кешегә. Һәм өченче төрле кеше, шулай ук фәкыйрь кеше, әмма тәкәббер, фәкыйрь. Әгәр фәкыйрь гыйбадәтле булса җәннәткә керә, фәкыйрь тәкәббер булса тәмугка керә. Ә фәкыйрьлеге шул ук. Фәкыйрьлеге шул ук. Тышкы якка карап, кешене син инде хәйрче булдың дип кенә җәннәткә кертмиләр. Аның шушы хәйрчелегенә, фәкыйрьлегенә мөнәсәбәтен карыйлар. Тәкәббер булмаган икән җәннәткә димәк. Әмма тәкәббер булса тәмугка. Шуңа күрә ул бу дөньяда да начар яши, теге дөньяда да начар яши. Мин шуңа күрә фәкыйрь кешеләргә гел әйтәм, менә теге мәҗлесләрдә була бит инде. Сөйләшә башлыйлар. Менә фәлән кеше талады да акча җыйды, намазга басты, мәчеткә йөри, мәчет төзетте. Ул җәннәткә керәме инде хәзер ди. Теге хәзрәткә әйтәләр, как будто без җәннәткә кертәбез кешеләрне шулай бит. Ул җәннәткә керәме инде ди, безгә претензиялар. Җәннәткә керәме инде ул хәзер ди. Әйтәм, керә. Ул керәме әйтәм. Менә ул бу дөньяда да яхшы яшәде әйтәм. Урлады, талады, бай яшәде. Хәтта тәүбәгә килеп җәннәткә дә керә. Ә сез бу дөньяда да начар яшисез әйтәм. Теге дөньяда да сезгә бер нәрсә булмаячак. Шундый сүзләр өчен, тәкәбберлек өчен әйтәм, намазга басмаган өчен. Шуңа күрә сайлагыз, хотя бы теге дөньяда булсын инде әйтәм сезгә. Бу дөньяда булмый инде, шулай бит. Менә шуңа күрә, мөхтәрәм кардәшләр, фәкыйрь кеше инде тәкәббер булса, аңа кызганычка каршы шулай бит барбыр. Җәннәт булмый. Шуңа күрә ул бунда да азаплана, тегендә дә азаплана. Инде күреп торабыз, мөхтәрәм кардәшләр, тәкәбберлек һәрбер кешегә килгәнен һәм төрле катлам кешеләренә килгәнен. Шуңа күрә дә бу халәтне шулай бит үзеңдә дәваларга тырышырга кирәк. Инде иншаллаһ русчада сөйләп китәбез. Аузу биллахи минаш шайтанир раджим. Бисмиллахир рахманир рахим. Дорогие друзья, сегодня мы говорим с вами о высокомерии. К сожалению, высокомерие такой грех, что он может постичь любого человека, любого возраста и любого социального статуса положения. Причем он может достичь как грешника, так и богобоязненного. Разницы нет. Потому что шайтан настолько хитер, что человек может грешить из-за высокомерия, а может поклоняться из-за высокомерия. А может человек грешить в слезах и может поклоняться в слезах. Понимаете, это очень тонкие понятия. Очень тонкие понятия. Например, человек, который убил 99 человек. Пришел к одному имаму, да, он сказал, я убил 99 человек, попаду ли я в рай? Что ему имам сказал? Ты попадешь в ад. Он сказал, ну ладно, пускай будет 100. И убил этого имама. Все. То есть этот человек убийца, но он пришел покаяться. Но он пришел покаяться. Это другая категория людей, понимаете? А есть люди, которые поклоняются и своим поклонением еще высокомерятся. Например, я там такой-то намази, а ты никто и ничто вообще. Не просто никто и ничто. Я уже там 15 лет намаз читаю, например, да, и тому подобное. Такой пример произошел с одним, ну, таким, скажем, набожным человеком, одним из аулия. Он ходил все время, ходил. Он достиг такого уровня, что Аллах Тааля выделил ему облако над головой. Он постоянно был в тени этого облака. Понимаете? То есть солнце его не жарит, не печет. Мы этого не понимаем, потому что мы, наоборот, хотим солнца, да? Но вот в летнюю жару
однажды, я это вспоминаю вот сейчас, мы пасли коров летом. На небе не облачко, жара. А коров надо пасти на пастбище, там ни деревьев, ничего нету. Ты сидишь и ждешь облака. Вот это облако, вот самое дорогое, что есть вообще на свете для тебя. Когда приходит и закрывает солнце, это такая радость на самом деле. И вот этот человек постоянно находился в тени облака. Ему не было жарко. И пришел другой человек один и сказал: «Можно я как немножко похожу в тени твоего облака? Ну, тоже спрячусь от солнца». А тот набожный человек про себя подумал: кто это такой, чтобы находиться под моим облаком? Ты кто такой? Ты что сделал-то вообще? Это облако сразу же перешло к этому человеку. Он только подумал, он ничего не сделал, не согрешил, ни зина, ничего, ни водку не выпил. И сразу же перешло к этому другому человеку. Почему? Из-за высокомерия. Поэтому высокомерие может погубить набожного человека в миг. Все твои поклонения за 1000 лет могут исчезнуть, как у Газазыла, как у Иблиса. Одним своим высокомерием он погубил все, что делал до этого. У него были ключи от рая, давал уроки ангелам. Куда выше такое положение, да? Хотя был маленьким чертенком, которого подобрали на земле. Ангелы подобрали, чтобы его немножко выучить, сделать из него, ну, не человека уж, да? Так не скажем в нашем понятии, а набожное существо. Он выучился, но все это он стер в один миг. Из-за высокомерия. А что он сделал-то по сути? Он же грех не совершил своим телом. Вот поэтому высокомерие – это настолько страшный грех, что человек может перечеркнуть все свои поклонения. Поэтому его надо лечить, и с ним надо бороться. Бороться причем постоянно. Постоянно. Это не дело, это не такое дело, что ты вот сегодня с ним его победил, и все, забыл о нем. Нет. Он завтра, послезавтра к тебе может прийти. Пророк, саллаллаху алейхи, говорит, Аллах Тааля, говорит, не любит 3 категории людей, 3 группы людей. Но больше них он не любит еще 3 людей. То есть Аллах Тааля ненавидит 3 категории людей, но есть 3 категории, которых он ненавидит еще больше. Что это за люди? Аллах Тааля не любит нечестивцев, которые совершают грех. Но из этих нечестивцев Аллах Тааля больше не любит тех, кто в старости совершает грех. Как говорится, седина в бороду, бес в ребро. Некоторые же так на все тяжкие пускаются, да? Все уже там, можно, пора. Я в молодости я этого ничего не видел, хочу вот сейчас нагуляться. Все. Все, Аллах Тааля тебя ненавидит. Просто за это. 2 категория людей, Аллах Тааля не любит жадных людей. Но больше всех Аллах Тааля не любит богатых жадных людей. Потому что у него есть деньги, он не дает. Бывает иногда человек жадный, но у него нет денег. Бывает, человек не дает садака, потому что нет денег. Бывает, у него нет денег, но он жадный сам по себе. То есть даже если было бы, он не дал бы. Но так не различишь с виду, почему он не дает. Но богатый человек, у него и деньги есть, он еще и не дает. Вот это Аллах Тааля не любит больше всего. И 3 категория людей – это Аллах Тааля не любит высокомерных. А из высокомерных Аллах Тааля не любит бедных высокомерных. То есть он бедный, а еще и высокомерный. Не любит остальных людей. Но есть 3 категория людей, точнее 2 категория людей, которых Аллах Тааля любит. И есть люди, которых Аллах Тааля любит еще больше. Какие это люди? Первые. Аллах Тааля любит богобоязненных людей. Но из богобоязненных Аллах любит молодых богобоязненных. Понимаете? Старый богобоязненный и молодой богобоязненный, между ними разница. Молодого богобоязненного Аллах Тааля любит больше. Почему? Потому что старый богобоязненный человек, у него уже выхода нет, как быть богобоязненным. Он чувствует, что он умирает. И поэтому под старость люди все равно начинают меньше грешить. Чувствуют это. А молодому человеку, а чего ему бояться-то? У него вся жизнь впереди. Он сейчас согрешит и тауба сделает.
но он выбрал богобоязненность. Поэтому молодой человек богобоязненный или молодая девушка Аллах любит больше, чем старых богобоязненных людей. Понимаете, вот сидят здесь очень много молодых людей, которые еще прям с 20 лет там намаз читают, с 15 лет намаз читают. Вы понимаете, у вас прекрасный шанс прожить блестящую жизнь перед Аллахом. Быть молодым богобоязненным и старым богобоязненным. Поэтому не надо упускать вот эту возможность. Вторая категория людей, Аллах Тааля любит щедрых людей. Но Аллах Тааля из щедрых людей любит бедного щедрого. Потому что богатый щедрый, он дает, там проблем нет, он знает, чувствует, что там еще есть. А бедный, когда дает бедный, он ни на что не надеется, кроме как на Аллаха. Поэтому Аллах Тааля любит его больше всех. Третья категория людей, Аллах Тааля любит, как сказать, покорных или же невысокомерных, так скажем, услужливых людей. Покорные, услужливые люди. Аллах Тааля их любит. Но из них Аллах Тааля любит богатых, покорных и услужливых. Будучи богатым, ездя там на брендовой премиум машине, нося Rolex там, например, да, часы, брендовой одежде, и, например, во время ифтара таскать еду, ухаживать за людьми, это многого стоит. Таких людей мы обычно не видим в таком образе, да? Они обычно сидят за вип-столиком. Когда людям выносят еду, им уже вынесли. Да, когда другим выносят, им уже вынесли. Но если такой человек, он будет сам служить, услужливый, будет уступать место, в очередь вставать со всеми остальными, Аллах Тааля его будет любить. Потому что он понял истину. Он не высокомерный. У него нет высокомерия, хотя какие-то причины даже у него могут быть на это. Что такое высокомерие? Высокомерие, говорит пророк саллаллаху алейхи ва саллям, это непринятие истины и неприязнь к людям. Не любить людей. Или когда ты считаешь, что ты выше остальных. Поэтому высокомерных людей как можно вычислить? По этим причинам. Когда им что-то ты приводишь, какое-то доказательство, они это не принимают. Прям до усрачки с тобой спорят. Ты их убей, но они с тобой будут спорить, пока сами этого не увидят. Потому что они не верят истине. Даже когда сами увидят, они тебе не поверят. И они не любят людей. Неприязнь. Они сортируют людей. Так, вот этого я с ним буду общаться, вот с ним не буду. И так далее. Некоторые признаки высокомерия тоже – это обида, когда человек постоянно обижается. Есть такие люди, которые обижаются постоянно и на все. Он стоит там, обиженный, что случилось? Ты сам даже не знаешь, что случилось. Он обиделся на что-то. Ну, его, оказывается, ты не пропустил. Он на тебя обиделся, на это. Он сам, то есть, почему обижается? Потому что он считает, что достоин большего. А считать, что ты достоин большего – это признак высокомерия. Это признак высокомерия. Второе, и другие признаки – это чувство мести, когда ты хочешь отомстить. Тоже признак высокомерия. Почему пророк саллаллаху алейхи ва саллям никогда не мстил? Прощал, потому что у него не было высокомерия. Его не задевало там, например, и что-то говорили, что-то делали, он прощал. Потому что он не говорил себе, там, этот там, какой-то там, да, голодранец меня тогда обидел, там, и что-то сделал со мной и так далее. Он так не считал. Если просили прощения, увидел, что тот человек победил в себе высокомерие, да, все. Значит, он простил. Но если не победил, конечно, он наказывал. Если тот человек не каялся, конечно, он наказывал, потому что того требовала справедливость. Зависть. Когда человек завидует много другим, это признак высокомерия тоже. Любовь к роскоши и неприязнь бедности. Это тоже из высокомерия. Иногда люди сходят с ума, когда становятся бедными. Реально сходят с ума. Просто они считают, что они недостойны этого.
А на самом деле это просто из-за высокомерия с ним творится. С ним творятся такие вещи. Высокомерие к чему может привести, к каким грехам? Первое – к ширку и куфру. Аллах Та'аля в Коране говорит, бисмиллахи рахмани рахим, «Иннахум кану иза киля лахум ла иляха илля Аллах ястакбирун». Когда, говорит, им говорили «ля иляха илля Аллах», они высокомерились. То есть большинство неверующие из-за своего высокомерия. Ты им приводишь доказательства, логические, из Корана, из науки, они все равно не верят. Это высокомерие. Потому что они не принимают истину. Как мы сказали, истину не принимает высокомерно. Ты все, он на своем как бы уперся и все, и сидит. И это мешает ему дальше развиваться, в принципе. И в том числе и к ширку куфру приводит то же самое. Как мы говорили, Иблис, бисмиллахи рахмани рахим, аба вастакбара ва кана миналь кафирин, он отказался подчиняться пророку, Аллаху Та'аля, и стал высокомерным. Даже когда ему был дан второй шанс, он же попросил Мусу, алейхиссалям. Он сказал: «О Муса». Он знал, что Муса, алейхиссалям, разговаривает с Аллахом. Он сказал: «О Муса, попроси у Аллаха, чтобы он меня простил». Муса, алейхиссалям, попросил. И Аллах Та'аля поставил условие: «Иди и поклонись могиле Адама, и я тебя прощу». Когда это он передал Иблису, Иблис сказал: «Я не поклонился ему живому и не собираюсь поклоняться ему мертвому». То есть высокомерие его лишило второго шанса даже. Он не смог в себе это победить, высокомерие. Второе, высокомерие мешает брать знания. Потому что когда чувствуешь, да, когда человек иногда приходит на знание, брать знания, у него есть тяга к знаниям, но из-за высокомерия он не может тебя слушать. Ты же источаешь мудростью, хадисы, аяты, какие-то там умозаключения делаешь, а он не может это принять. Он завистный ему, что это не от него выходит. И он поэтому иногда покидает урок, не приходит на урок вообще, не учится, да? Или сидит так высокомерно там, смотрит куда-то там, да? Пытается там с кем-то поговорить, там, хотя тебя слушает. Всем видом подают, что он как будто наплевать ему на тебя. Это высокомерие. Это то, что мешает брать знания. Третье, высокомерие мешает поклоняться Аллаху. Как Аллах Та'аля говорит, бисмиллахи рахмани рахим, «Инна аллазина ястакбируна ан гибадати саядхулюна джаханнама дахирин». Тот, кто высокомерится и не поклоняется мне, говорит Аллах Та'аля, те будут входить толпами в огонь. Аллах Та'аля выбрал здесь слово «высокомериться» и не поклоняются. Потому что иногда человеку действительно вот сажда делать, это ему впадло. Сажда делать. Он говорит: как так? Там люди ходят по ковру, да? Ну, как еще скажешь? По-другому не скажешь. Это же крутые ребята, а им впадло сажда делать. По-другому не скажешь. Они не могут просто поклониться. Они не могут сажда делать или там уйти на рукух и так далее. Вот так вот на полу сидеть, кого ты заставишь из крутых ребят? Или ты кого ты заставишь вот так на полу сидеть? Да он в жизни на полу не сидел. У параши. Да? А там внизу на полу сидят у параши там. Здесь. А что там? Туалет же там. Недалеко от туалета сейчас сидят, наверное, там внизу, да? Это же унижение. А они скажут: что за мечеть тут, да? Я кто такой? Еще, может быть, там, не знаю, там, может, дедовщина внизу, кто его знает. Твое место у параши, может, да? Друг друга пинают. Аллаху а'алям, я там не вижу, мне там говорят, что там происходит. Поэтому это осторожнее там внизу. Это действительно высокомерятся люди, чтобы поклониться. Поэтому, когда вот раньше подходили к учителю, например, к шейху какие-то, да, ученики, прежде чем зайти к шейху, они заходили в туалет и чистили его туалет. Вычищали его туалет, мыли там его, все эти какашки туда-сюда, потом заходили к шейху. Зачем? Чтобы победить в себе высокомерие. Иначе ты не можешь поклоняться, иначе ты не можешь брать знания. Приходится так делать. Имам Малик следил за такими вещами. Даже когда к имаму Малику приходили халифы, они сидели на полу. Имам Малик сидел на высоте.
Он таким образом боролся с высокомерием тех, кто приходил к нему. Поэтому, не победив высокомерие, ты не сможешь поклоняться. К чему еще приводит высокомерие? Тебя не любят люди, соответственно, потому что ты сам не любишь людей. Постоянно его будут унижать. Почему? Потому что он сам будет искать унижение. Для него все кажется унижением. Все, что бы ни сделали, там, не сказали не так, там, руку не так подняли, не двумя руками поздоровались, да? Все для него кажется унижением. Все. Ну и, соответственно, высокомерие ведет ко всем остальным грехам. То есть и воровству, и убийству, и так далее, это ведет высокомерие. Как же лечить высокомерие? Как лечить высокомерие? Пророк, саллаллаху сказал: «Ман лабиса сауфа ва на'ля махсуф», кто одевает грубую одежду, не брендовую, да? И кто одевает обувь не брендовую. Ну, можно ее носить, она не дырявая, да, но не крутая обувь. Бывает же разные обуви, правильно? Вот первые, как лечить. Надо следить за своим внешним видом. Не надо одевать очень дорогую одежду. Хищиться дорогой одеждой. Почему? Потому что это может привести к высокомерию через некоторое время. Ты потом будешь ходить вот так, все время. Будешь следить больше за одеждой, чем за людьми, чем за отношениями. Кто ездит на осле? Раньше на осле ездили, да? Сейчас осел это какая? Ну, машина какая-нибудь сейчас. Осел, да, это сейчас... То есть семерка это не осел, это собака. Семерка это хуже осла даже. Да. Это собака. Собака там тебя долго не пронесет, она тебя укусит, если ты захочешь ее оседлать. То же самое семерка. Сядешь в нее, отравишься выхлопными газами. Поэтому надо следить тоже за машиной. Если ты ездишь на очень дорогих машинах, это может привести к высокомерию. Я знаю ребят, которые пересели на более дорогую машину и перестали включать поворотник. Это высокомерие. То есть он уже с людьми на дороге не считается. Для него нет людей на дороге, он один. Он один. Это вот, можно сказать, самый яркий пример высокомерия, когда ты не включаешь поворотник. Мне хочется таких людей остановить и вырвать эту штуку. Сказать: зачем тебе? Ты все равно не пользуешься. Вот просто так. Может, я сам высокомерный, да? Может быть, меня это задевает как-то, но просто я считаю, что это опасная ситуация просто, когда он ездит туда-сюда, там рыщет, это непонятно же, что он хочет сделать. Он думает, что мы все должны читать его мысли и так далее. Это признак высокомерия. Поэтому, когда ты уже покупаешь такие дорогие машины, ты уже чувствуешь себя хозяином дороги. Это тоже высокомерие. Вахали башатаху, то есть кто доит свою овцу, ну, это значит, кто делает то, что сам может сделать. Иногда, вот, например, человек может сам что-то сделать, но другим это велит. Вот, например, лежит что-то, говорит: ну, подай-ка мне вот это, нагнись, сам возьми. Это же не проблема, правильно? Он сам может сделать, но других к этому приказывает. Вот это тоже уже признак высокомерия. Поэтому, если кто так не делает, и кто кушает вместе со своей семьей, есть люди, которые со своей семьей не кушают из-за высокомерия, да? И тот, кто сидит с бедняками, с бедными людьми, того Аллах Та'аля спасет, говорит, от высокомерия. А кто будет делать наоборот, соответственно, тот будет высокомерным. Надо стараться сидеть с бедными людьми, это очень важно. Надо всегда быть с бедными людьми, в них спасение. Почему у нас тут, например, есть люди, которые считают, что они в параллельном мире начинают жить уже. Там у них зарплата там нормально, большая, да? И они считают, что все так живут. Что все так живут. Почему? Потому что они не общаются с бедняками. Они не понимают, чем живут они, эти бедняки. Что люди катаются на автобусах не потому, что это экскурсия, а потому, что другого транспорта у них нет. То есть вот такие вещи, это надо знать, чувствовать. То есть поэтому ты должен находиться с бедняками. Как Хусейн, рады Аллаху анху. Это внук пророка, саллаллаху алейхи. Тема высокомерия очень важная, дорогие друзья. Поэтому простите, что я так немножко
долго рассказываю. Очень важная тема. В другой момент вы послушать это не придете. Если я расскажу, объявление вывешу, да, что про высокомерие будем рассказывать, он скажет, кто это такой? Не пойду. Да? А сейчас выхода нет. И вот Хусейн, рады Аллаху анху, проходил мимо бедняков. Они сидели на земле. Там был ковер и кушали. Хлеб кушали с земли, просто вот так вот с ковра. Их увидели Хусейна, рады Аллаху анху. О, говорит, хазрят, шейх, давай садись с нами, покушай. Хусейн, рады Аллаху анху, сел с ними и сказал, «Инна Аллах ля юхаббуль мустакбирин». Аллах не любит высокомерных, и стал вместе с ними кушать. Он с ними покушал, все, поблагодарил, дуга сделал и говорит, «Ребята, я с вами покушал, теперь давайте ко мне. Теперь у меня покушайте». Привел их домой, сказал жене, что у нас есть, давай, выноси, у нас гости. Понимаете, какая мудрость? У нас, например, если какого-нибудь богатого человека позовут, какой-нибудь на бедный стол, да, ты хороший, богатый человек. Он посмотрит и скажет, чего это жрете, давайте я вас нормальной едой накормлю. Да? Это хороший, богатый человек, он же хочет быть щедрым, правильно? Но сам не ест это. Но сам не ест. Пойдет, причем, скажет так, пойдет, скажет, этих ребят накормите, он с ними не сядет. Даже если хорошую еду им даст, он с ними не сядет. Скажет, накормите их, потом скажет, хорошее дело сделал, ахамдулилля, раббил алямин. Да? А Хусейн, рады Аллаху анху, нам пример подает. Садись, говорит, вместе с ними. Покушай. Да, у них бедная еда. Покушай, они хотят показать тебе свое уважение. А потом иди вместе с ними, сядь вместе с ними и покушай уже. Дай им более такую хорошую еду, сытную еду. Вот это, дорогие друзья, пример того, как побеждать в себе высокомерие и находиться с бедными людьми. Как мы должны относиться с высокомерными людьми? Как мы должны относиться? Пророк саллаллаху алейхи ва саллям сказал, если вы видите услужливых людей, то будьте с ними так же. То есть человек уважительно к тебе относится услужливо, ты тоже будь с ним так же. Но если ты видишь, что перед тобой высокомерный человек, будь с ним высокомерным. Будь с ним высокомерным. Если он любит, чтобы с ним здоровали стоя, сиди. Если он любит, чтобы ему подавали 2 руки, одну подавай ему. То есть будь с ним также высокомерным, чтобы проучить его. И что говорит пророк саллаллаху алейхи ва саллям? Для него, говорит, это унижение, а для вас садака. Для вас, говорит, это садака. Видите, даже деньги давать не надо, садака делать. Это вообще сам Бог велел. Ходи этих ландкрузеров, подрезай по дороге, и все, да? И все. Без поворотника к ним прям заезжай вперед и по тормозам. Вот тебе садака. Пожалуйста. Будь с ними так же высокомерным, говорит, как они высокомерятся. Для них это унижение, а для тебя садака. То есть, здесь опасно уже, да, чтобы самому стать высокомерным. Поэтому, если ты сделаешь это из добрых побуждений, чтобы проучить, да, тогда это разрешается. Вот таким образом, то есть надо, говорит, в обществе воспитывать даже высокомерных людей, соответственно, и в себе это искоренять. وأقول قولي هذا واستغفر الله الغفار لي ولكم ولسائر جماعة المسلمين الحاضرين أجمعين إنه هو الغفور الرحيم الجواد الكريم سميع الدعاء.